Дүния студиясы әзерләгән Конгресс мөнбәре тапшыруында кунакта Бөтен дөнья татар конгрессы башкарма комитеты рәисенең беренче урынбасары Данис Фәнис улы Шакиров. Данис Фәнисович, хәерле көннәр. Хәерле көн, кадерле милләттәшләр. Менә Конгресс һәрвакыт хәрәкәттә дип әйтергә яратабыз, бу чыннан да шулай. Яңа гына кайтып төштегез Литвадан. Нинди сәяхәт булды бу, нинди сәфәр? Шуннан да дөрес әйтәсез, татар конгрессы һәрвакыт хәрәкәттә, әгәр дә без милләтебезнең сулышын аңларга телибез икән, без татар конгрессы аппараты вәкилләре буларак та һәрвакыт йөрүдә булырга тиеш, һәм бу бүгенге көндә шулай. Менә 11, 12, 13 Литва җирлегендә сентябрь айында, сентябрьнең 11, 12, 13 Литва җирлегендә Немежес дигән җирлектә ул Вильнюстан 15-16 гына чакрым булган җир, шуннан да зур чара булды. Ул да булса татар милли мәдәни үзәге ачылды. Ул Литва татарлары өчен дә, гомумән татар дөньясы да өчен дә зур вакыйга. Ни өчен дигәндә, әгәр дә без Литвада 3000-нән артык 4000-га якын татар дип әйтәбез икән, демәк, татар милли мәдәни үзәгеннән башка яшәүне күз алдына китереп булмас иде. Гафу итегез, сүзне беләм, менә Литвада шундый матур күренеш, ул менә 40 татар авылында ачылган иде узган ел, шушындый үзәге бит. Быел монда күп җыелган идеме татарлар? Татарлар саны ягыннан 800 меңгә якын. 800-дән менә 1000-гә якын хәтле, чынлыкта да ул җирлек өчен бик күп ул. Әлбәттә. Чөнки менә дигән заманча 2 катлы үзәк, аңа хәтле без аннан алдагы көндә Эстония, Латвия, Литва, Белоруссия, Польша вәкилләре белән, татар оешмалары җитәкчеләре белән, барысы да Литваның Клайпеда, Висагинас, 40 татар җирлекләреннән килгән безнең татар оешмалары җитәкчеләре белән киңәйтелгән утырышта уздырдык. Алар чынлыкта да бүгенге көндә татар конгрессына бик тә рәхмәтле. Татарның мәркәзе булган Казан һәрвакыт үзенә җәлеп итеп тора. Без игътибарны һәрвакыт тоеп торабыз. Менә шушы Немежес татар оешмасының җитәкчесе Таир Кузнецовас исемле чынлыкта да зур эшчәнлек алып бара. Шушы татар милли мәдәни үзәген булдыру өчен ул Европарламент белән, Төркия консульствосы белән, шәһәр җитәкчелеге белән берлектә үзенең менә дигән эшчәнлеген күрсәтә бит. Татар кайда да ул булган халык, кайда да үз сүзен әйтә алырдай, һәм шушы эшчәнлектә үзенең реаль булган эшендә күрсәтә белә. Менә бу татар милли мәдәни үзәге ачылуына Европарламент вәкилләренең булуы, шушы җирлекнең хакимияте, Вильнюс крае буенча аның мэры, аннарысын Семей дип атала инде аларда безнең дәүләт советы сыман. Шуның демәк рәис урынбасарлары, депутатлары булуы, Төркия посольствосыннан, Рус посольствосыннан, консульстводан булуы, дәрәҗәле кунакларның булуы, ул инде ачыктан-ачык татарга башка милләтләрнең дә, башка дәрәҗәдәге кешеләрнең дә мөнәсәбәтен күрсәтә. Һәм Европарламент вәкиле сөйләгән вакытта да шуны әйтте. Әгәр дә без Татар альянс, Европаның Татар альянс проектын дип әйтсәкме, татарларның бүгенге көндә менә шушы милли мәдәни үзәгенең ачылуының дәлиле буларак та, күренеше буларак та, демәк татарлар үз урынын белә һәм үз тоткан урынның ролен күрсәтә торган фактор бу. Менә әлбәттә дөрес әйтәсез, татар дөньясы һәрвакыт хәрәкәттә һәм башка халыклардан мөнәсәбәт яхшы. Мин дә яңа гына Төмәндә булып кайттым. Анда газетаның 25 еллыгына багышланган зур чара булды. Әлбәттә инде башка милләт вәкилләренең катнашуы, андагы хакимият вәкилләренең катнашуы менә Яңаш газетасының юбилеенда. Бу әлбәттә яхшы мөнәсәбәтне күрсәтә торган әйбер. Милләтләр дустлыгы дип әйтәсе килә. Бу инде күп белгән сүзләр түгел, Аллага шөкер, халкыбыз каяда дәрәҗәле. Данис Фәнисович, менә бу вакытта бу чара кысасында бит әле Сабан туйда узды. Дөрес әйтәсез, Гөлнас Фернандовна, миндә шуның дәвамы буларак, татар кайда гына булса да, бина ачып кына яки күчмә утырышлар утырып кына, киңәйтелгән утырышлар гына уздырмый. Ул бәйрәмнән башка булмый. Әлбәттә. Төштән башлап, шушы ачылганнан соң гөрләтеп Сабан туй уздырдылар. Сез халыкның чынлыкта да, менә мин шунда безнең Литва җирлегендә татарның
никадәр горур халык икәнлеген, татарның чыннан да ни дәрәҗәдә үзенең милләте өчен горурланганы, шатланганы өчен, сокланганы өчен менә сиземләү бар иде ул Сабантуйда. Әлбәттә. Барысы да анда бит татарлар гына җыелмый, калган милләт вәкилләре дә җыелып, чынлыкта да бу татар бәйрәм дә итә белә, эшли дә белә дип, бөтен җирлекләрдә тушы татар милли мәдәни үзәген каршысында да, кырыенда да уратып алынган милли уеннар безнең. Һәм шунсы да куанычлы, монда бит безнең Немирис татарлары гына катнашында уздыру түгел, оештыру өчен ярдәм итәләр. Висагинастан Зилә ханымның ансамбле махсус килгән. Клайпедадан безнең Илфира әфәнденең халкы килгән. Барысы да менә шулай бергә, Альянс Татар Европаның җитәкчесе Флүр Шәриповлар, менә алар барысы да бергә бит бергә җыелып бәйрәм уздыралар дигән сүз. Бу димәк үзебезнең халкыбызның бердәмлеген, эшкә булган карашын, тырышлыгын күрсәтә торган фактор. Киләчәктә дә менә бу матур күренеш дәвам итсен иде. Озын гомерле булсын шу татарларның бергә берләшеп яшәүләре. Әңгәмәгез өчен рәхмәт. Сез тагын юлга кузгаласыз. Әйдә бусы кая киткән әйтми торыйк, монысын кайтка сөйләшербез. Әлбәттә, һәр вакыт хәрәкәттә булык, хәрәкәттә бәрәкәт дип юкка гына әйтмәгәннәр. Әле менә саубулашканча шуны да әйтәсем килә, татарның булганлыгы турында, милләт белән дин, татар дине белән татар милләт, татар исламы белән милләт һәр вакыт бергә үрелеп барды. Шушы мәдәни үзәкнең янында гына татар мәчете дә балкып тора. Йөзләгән еллар буена үзенең матур күренеше белән. Шуңа күрә сәфәрләребез һәр вакыт уңышлы булсын. Татар конгрессы һәр вакыт хәрәкәттә. Бик зур рәхмәт сезгә. Хәерле юллар сезгә. Исән-сау йөреп кайтыгыз, кайткач күрешербез. Бүген безнең конгресс мөнбәре тапшыруында Бөтен дөнья татар конгрессы башкарма комитеты рәисенең беренче урынбасары Данис Фәнис улы Шакиров булды.